Сертификаты вручаются Вилевской Гузель. Зейнең музыка мәктәбендә хәзер мәктәп укучыларына гына түгел, өлкән яшьтәгеләргә дә өстәмә белем алу мөмкинлеге бар. Узган атнада аларның чыгарылыш кичәсе узды. Тантаналы рәвештә музыкаль белем алучыларга сертификатлар тапшырылды. Идея открытия отделения для взрослых возникла давно. К нам обращались и родители учеников, которые у нас занимаются в школе, и те, кто уже давно закончили музыкальную школу и сейчас уже в осознанном возрасте решили возобновить, вспомнить навыки. Укучылар бер ел дәвамында гитара, фортепиано, синтезатор, труба, саксофон кебек үзләре теләгән музыка уен коралларында уйнарга өйрәнделәр. Юлия Старикова кичкенәдән музыка белән мавыга. Ничә яшьтә булуына карамастан музыкаль белемен арттырырга булган. С детства мечта была играть на духовых инструментах, потом выступала с военным оркестром очень много времени. И вот хотелось или на трубе, или на саксофоне, или на тромбоне. Чыгарылыш кичәсе матур чыгышлар белән дәвам итте. Мәктәпне тәмамлаучылар белем биргән мөгаллимнәре белән бер сәхнәдә тәүге көйләрен уйнадылар. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.